Сәлем, дуслар! Бүгінгі мастер-класс Сабанту журналы студиясында уза. Минем янымда Лилия апа. Исәнмесез? Исәнмесез, Фәридә, исәнмесез, дуслар. Мин Сабадан килдем, Саба мендәре остаханәсе җитәкчесе булам. Һәм мин бүген сезгә элек югалып калган бик кызыклы шигу алымын өйрәтергә дип килдем. Өйрәнәбезме? Әйе, өйрәнәбез. Менә бу калфакны шигыр өчен күп төрле шушындый төсләр кулланып, канитель кулланып, инҗе бөртекләре кулланып, менә шигу алымнары кулланып эшләнгән, иң аның төп менә шуңа кадәр үзәктә торучы бизәк, ул безнең инде менә шулай торып колакчын техникасы ысулы белән чигелгән менә шундый чәчәк бизәге. Без инде аны колакчын дип әйтмибез, без аны осталар әйтәбез. Ушковая техника, русчалатып шулай дип тә әйтәләр инде. Ушковая нинди сүзне хәтерләтә? Нинди? Ушковая. Колакны хәтерләтә. Менә шул колак сүзе кергәнгә күрә, ул мөгаен ушковый дип аталгандыр инде. Без инде аны үзебезнең матур татар телендә колакчын дип әйтеп карыйк инде. Һәм менә шушындый инҗе бөртекләре, менә шушындый ташларны кулланып, калфакларны чиккәннәр. Әлеге шигу алымы безнең 19 гасыр башында инде кулланылган, ләкин аннары дәвам итмәгән. Аны кулланудан ничектер осталар, һөнәрчеләр бу һөнәр безнең югалып кала. Шуңа күрә ул безгә хәзерге вакытта бик кадерле һәм без аны инде тургызасыбыз килә, үзебезнең яшәешебезгә кертәсе килә. Хәзер инде аны бик нык өйрәнеп, менә шушындый махсус китаплардан гына карап, без шушы шигу алымын өйрәнәсебез килә, аны таратасыбыз килә. Ул бик матур булган, менә аңа игътибар итсәң, аны эшләү өчен махсус осталык кирәк. Менә әлеге шигу алымын менә шушындый колакчын шикелле иттереп, ушковый дип әйтик инде. Шушы шигу алымын без китаплардан гына карап өйрәнә алабыз. Аны инде белүчеләр хәзер кенә-кенәзәя, безгә инде аны кулланылышка кертергә кирәк. Үзебезнең яшәешебезгә менә шушы колакчын техникасын кулланып, усулын кулланып, менә без аны брош итеп тә ясый алабыз киенгә, заманчалатабыз. Безнең яшәешкә керә. Чәчкә заколкалар иттереп ясарга дагын була, чәчкә бизәк иттереп тә куярга була. Менә шушындый яңа бизәргә була менә. Килешә икән синең кофтаңа. Иң кызыклысы, без бүген синең белән менә шушы усулны кулланып, шушы техниканы кулланып, чыршыга илергә, менә шушындый матур бизәк дип әйтик инде, шулай бит уенчык ясый алабыз. Менә аны кичкәрәге бар. Шушындый усулны кулланырга була кагаздан. Менә шушылай итеп илеп, өйдәге чыршыбызны бизәкли дә алабыз. Бу техника авыр түгелме? Мин аны эшли алырмынмы? Эшләп була, өйрәнергә кирәк. Аның өчен инде без ирерәк кагаздан алып өйрәнеп карарбыз. Аннары инде үзебезнең теләгән тасманы кулланып, матур итеп ясап карарбыз. Өйрәнәбезме? Әйе, өйрәнәбез. Әйдәгез, дуслар, алайса башлыйбыз инде. Безгә бу матур уенчыкны ясар өчен кирәк фетр, өлге, кайчы, тасма, төрле төстәге сәйләннәр һәм тырышлык. Һәм буларны без шушындый клей белән беркетеп куябыз. Безгә түгәрәк ясарга кирәк. Өлгене куябыз. Менә Фәридә дәвам ит. Түгәрәкне кисәбез. Әйдә, Фәридә, сызган буенча кис. Ипләп кенә. Безнең иң кирәклесе инде шушы түгәрәккә безгә менә шундый матур гына итеп таҗлар тисеп чыгарга кирәк була. Ул таҗларны без ясыйбыз менә шушындый тасмалардан. Кайсы тасма ашыйсың? Кара әле, сайлап. Менә минем мондый төсләрем бар. Менә мондый бар. Яңа ел бизәге бит инде. Уенчыкны ни төс белән күрәсең? Менә бу төс белән күрәм. Әйе. Менә шушындый төсне сайлап. Әйдә тагын катнаштырып җибәрәбез. Ни төс белән? Менә бу. Алтынмы? Әйе. Алтын дип әйтик. Туры килерләрме икән? Кара әле игътибар белән. Туры килә. Менә бу да бик туры килә безгә менә шушындый. Көмеш төсенә. Шулай бит. Әйдә шуны белән ясап карыйбыз. Безгә менә шушындый тасмалардан тигез иттереп кисеп,
Менә бу шукларны алып атабыз, кисеп. Менә безгә нәкъ шушындый зурлыкта, киңлектә ясарга кирәк шакмакларны шулай итеп кисергә кирәк. Тигез булсын өчен чамалыйбыз тагын. Менә безнең шушындый шакмаклар килеп чыга. Бер кисә башлагач, устарасын аны. Менә безнең шакмак килеп чыкты, шулай бит. Менә шундый шакмак. Һәм алар безгә күп кирәк булачак. Менә шушы түгәрәкне тутырырга кирәк булачак тажларны. Мин сиңа хәзер бу шакмактан ничек итеп ясарга кирәк икәнен зурак кәгазьдә күрсәтәм. Аны кәгазьдән дә ясарга була. Менә без шушындый шакмакларны ясадык, кистек. Урталайга бөгәбез. Тагын бер кат бөгәбез. Менә шушындый безнең эчпишмак килеп чыкты. Менә хәзер шушы эчпишмакны бөгәбез менә булайлыга. Тигезлибез. Күрәсеңме? Әйе. Аннары менә бу якка бөгәбез. Менә бу кыйпылчыгын, менә бу өчен яңадан артка бөгеп куябыз. Менә безнең шушындый матур гына бер чәчәк тажы килеп чыкты. Һәм инде шуны түгәрәккә ябыштырырга була. Әйткәнемчә, аны кәгазьдән дә эшләргә була. Ә без бүген инде чынлап торып тасмалар белән эшлибез. Хәзер безгә тигез иттереп менә шушындый тасмаларны әзерләргә кирәк. Кисәбез. Ә миңа шундый шакмакны ничә кирәк ясарга? Менә безнең бүгенге ясыйсы бизәгебезгә мисал иттереп, менә моңа безнең иң кырыена 12 таш китте. 12, әгәр дә 2 катлы итсәк, без тагын өстибез. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12 плюс 9. Яңадан өстибез. Үзебезгә менә шушыннан хәтле карыйбыз. Хәзер инде без кисәбез шама белән 20-не. Әйдә, 20-не кисәбез. Буламы, Фәридә? Әйе, булды. Соңгысы. Хәзер нәрсә эшләргә тиешбез? Без хәзер менә шушы тасмаларны бер-берсе менә мин өйрәткәнчә кушабыз. Менә шулай итеп без алабыз. Урталыйга әйдә берне ал. Эшләп кара әле минем белән. Менә шулай итеп бөгәбез урталыйга. Булдымы? Авырдан бөгелә, әйе. Яңадан бер кат бөгәбез. Әйе, уртасын табасың. Алып чык. Шуга. Тырышып кара әле. Әйе. Хәзер яңадан бер бөгәбез. Менә кара әле, Фәридә. Булдымы? Ха, тоташтырабыз икенче очы белән. Әйе, тоташты. Бик тигез булып чыкмаска да мөмкин беренче тапкырында. Хәзер менә бу яңадан очны алабыз. Бу якка әйләндерәбез. Һәм аңа кара-каршы икенчесен туры китерәбез. Менә без шушындый кулакка ашаган, песи кулагына ашаган, шундый таш килеп чыкты. Бик матур чыкты, кара әле, дөрес чыкты. Карагыз әле, дуслар. Молодец, Фәридә, беренче сүз. Хәзер безгә аны ябыштырырга кирәк. Без инде клей пистолетта куллана алабыз, шулай бит? Элек бит пистолетлар булмаган иде бит. Юк, Фәридә, дөрес әйтәсең. Элек инде шым безнең хуҗабикәләр инә белән тигеп, аларны ялгаганнар. Әйдәгез алайса, инә белән тигеп. Бик яхшы. Менә мондай тасмалардагы булмаган. Безнең хуҗабикәләр элек менә шушындый, алар бик сакчыл булган. Элекеге калган күлмәк кисәкләреннән, тасма кисәкләреннән тегүче безнең хуҗабикәләр шушылай итеп кисеп, бер бәләкәй генә кыйпылчыгында әрәм итмичә, шушындый бизәкләрне ясаганнар. Менә шуннан килеп чыккан инде төрле төстәге матур, төрле асыр георгин, менә шушындый матур георгинга ашаганмы, астрга ашаган, менә шундый чәчәкләр килеп чыккан. Әйдә без синең белән хәзер энә белән, җеп белән тегеп чыгабыз ташларны. Монда безнең җеп кинәлгән, кинәргә онытмыйбыз. Алайса безнең икенче яктан чыгып китә, тарттырып куябыз. 2 тапкыр менә шушылай итеп эләктерәбез дә куябыз. Һәм безнең бер тажыбыз әзер. Тинибез җайлыгына иттереп. Эшләре белән бергә. Менә тажыбыз булды. Эшләп карыйсыңмы? Әйе. Тинәп бирәм. Өчен ипләп кенә.
Икенче тапкыр. Икенче тапкыр әйе. Ой, төште дә инде. Менә шулай итеп кызлар. Бик уңган булган инде безнең. Кулларынан энә төшмәгәндә. Хәзер Тинәп куябыз. Тинәр өчен без бер тапкыр кертәбез. Әйе, шулай. Син үзең белгәнчә тинә. Төрлечә була тинәргә. хәзер мин белмим инде. Менә мондара китерәбез. Менә кара әле. Менә шулай итеп алабыз түгәрәкне. Түгәрәк эченә менә шулай итеп җибебезне чыгарабыз. Ерак китмәсен өчен аны бармак белән тотабыз. Менә моны тартып куябыз. Менә тинәлде. Дуслар, сез дә туганнарыгыз белән дә эшли аласыз. Сезнең эш тизрәк барачак һәм бик күп бизәкләрегез булачак. Бер шыршы бизәрлек шулай бит ясарга була. Әти-әниләргә дә, дусларга да, менә иптәш кызларым белән җыелганда шулай итеп эшләсәгез, бик күңелле була инде, бәйрәм итәргә дә күңелле була шулай бит. Безнең әйберләребез инде әзер, хәзер нәрсә эшлибез? Хәзер менә шушы түгәрәккә, без алдан кисеп куйган түгәрәккә үзебезнең таҗларыбызны тегеп чыгабыз. Аны башлыйбыз инде иң кырыйдан. Зурак итәсебез булса, без ераккарак куябыз инде. Әгәр дә инде кичерәк, матур җыйнаграк эшлисебез килә икән, түгәрәк уртасынарак, якынрак итеп, шулай итеп тегеп чыгабыз таҗларыбызны. Мин беренчесен күрсәтәм, син дәвам итәрсең, Фәридә. Шулай бит. Шулай җитә безгә. Берәү булды. Дәвам итәбез, тирәтеп куябыз менә шулай тажны. Монда аралык калырга тиеш түгел, күренергә тиеш түгел безнең театр. Һәм менә шулай итеп таҗларыбызны җыябыз. Уртага якынрак итеп куябыз. Моны чүп китмәсен дип баш бармак белән ләктереп тотабыз. Һәм арттан кертеп бер элмәк ясыйбыз. Тартабыз әйе. Ипләп, бармагын тишмәсен. Әнә. Юйгансын әйе барама. И тартып кысып куябыз. Буламы, Фәридә? Әйе. Бу беренче рәт безнең битеп килә, шулай бит? Бетте инде. Бетте, молодец. Хәзер без шуны дәвам итеп, аскарак таҗларны икенче рәт урнаштырабыз. Безнең икенче төс бар бит. Менә шулай итеп урнаштырачакбыз аны. Менә шулай итеп дәвам итеп. Безнең икенче рәт бара. Әле безнең өченче рәткә дә урын кала икән. Бәлки өченче рәттә өстәрбез. Ярый. Әйдәгез дәвам итеп карале. Әйдә тегеп бетердем, Фәридәйме? Хәзер мин өченче рәтне күрсәтәм, ничек итеп без уртага киләбез, шулаймы? Әйдәгез.
Үзеп куябыз. Мин яңадан бер энә белән җеп әзерләдем. Хәзер инде менә бу оралыкларны без каплыйбыз яңадан 3нче рәттәге таҗлар белән, шулаймы? И без урталыкка килеп җитәбез. Тырыштың бит, Фәридә. Рәхмәт, булып чыкты да инде. Әйе. Карагыз әле, дуслар, матурмы? Әле бу бит буның белән генә тәмамламый. Әле безнең иң кызыгы алда. Әйдә менә шушы тажны беркетеп бетер, ахырга кадәр. Әйдә. Һәм инде без әкренләп, эшне төгәлләп куячакбыз. Менә. Хәзер безгә Фәридә иң кызыгы, моны өзмибез, менә шулай итеп эләктереп кенә куябыз тагын. Энәбезне үзеп алмыйбыз, безгә әле ул кирәк булачак. Шушы чәчәкне бизәргә кирәк сәйләннәр белән нинди төсен сайлыйбыз. Куеп кара төрле төсен әйдәле. Әйдәгез. Алтынны куярга була. Әйе. Алтынны куярга була. Эрерәк окларын куйсак ничегрәк була микән? Менә берничәне шушылай итеп без аларны уртасына тегеп чыгачакбыз. Аның махсус менә шулай тишелгән. Иң җайлысы мин берне эшлим, калганнары син эшләрсең. Шул кергән җирдән үк чыгарабыз и тарттырып куябыз. Бер авырлыгы да юк. Тишерен инде бу якка барып куябыз. Хәзер чыгарып бирәм, сиңа җайлы булсын дип. Син шуннан эшләрсең. Монда бит аның өлгеше дә юк. Ничек без аны чыршыга элеп куябыз? Менә хәзер иң кызыгы инде. Безгә аның өлгешен ясарга кирәк. Менә шундый кыска гына. Нинди дә булса, тасма да ярый, бау да ярый, нәрсә уңайлы. Аның өчен безгә аны менә шулай итеп артына беркетеп куябыз. Безнең махсус клей белән ябыштырабыз һәм менә шулай итеп башында кискән шикелле түгәрәк фетрны кисеп алып, шушында ябыштырып куябыз. Һәм безнең бавыбыз да эчтә кала, күренми дә. Шундый пөхтә матур гына уенчык була. Әйдәгез, эшлибез алайса. Әйдә, эшлибез. Менә шушы түгәрәкне без артына ябыштырып куябыз. Һәм безнең бик пөхтә матур гына әйбер килеп чыга. Әйдәгез, башлыгыз. Башлыйбыз. Ябыштырды. Менә безнең инде уенчык әзер. Ого, нинди матур. Ошыймы сиңа? Әйе, бик ошый. Әйдәгез инде карыйк. Торамы соң ул монда? Юкмы? Элеп карыйк әле, ничек килеп чыгар икән? Тора. Менә без студиябыз бәйрәм рухын алды, шулай бит. Тәҗрибә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Миңа бүген Фәридә синең белән бик рәхәт булды. Без бүген тектек, чиктек, ябыштырдык. Һәм иң мөһиме инде без инде элекке заманга кайттык һәм үзебезнең хуҗабикәләрнең, осталарның һөнәренә өйрәндек, шулай бит. Әйе, рәхмәт бик зур. Дуслар, сезнең дә шундый матур уенчык ясыйсыгыз килсә, безне видео һәм журналларда карагыз. Сезгә уңышлар телим. Сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар.